Тамырым башкорт төбәгара форумы Рәсәйнең төрле төбәкләрендә яшәгән һәм туган телен, башкорт телен өйрәнгән балалар һәм үсмерләрне Өфөгә йыйды. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Пермь өлкәһе башкорт тарихи мәдәни үзәге баш белгесе Рафис Мукаев. Һаумыгыз. Хәерле көн. Һеҙҙе ихлас күңелдән Башҡортостанда сәләмләйбеҙ. Тәэҫораттар нисек? Бик зур рәхмәт. Барысы да әйбәт. Менә без инде бүген 4-нче көн Уфада, гомумән Башҡортостанда ҡунаҡ итәбез, ял итәбез. Чыннан да бик әйбәт чара ойошторола. Бу инде 3-нче ел, мин 1-нче елда да килгән идем. Инде менә быйыл без балалар алып килдек. Барысы 6 регионнан, без Пермский крайдан инде, Пермь крайынан 10 бала белән килдек. Алар барысы да бик шул хәтле сөйенәләр. Башҡортостанның ҡунаҡчыллығына. Алар тәүге тапҡырмы? Алар 1-нче тапҡыр. Балаларның тәэҫораттары нинди һәм улар нинди тәэҫораттары менән уртаҡлаша? Без һәр көнне кичкедә сөйләшеп утырабыз инде. Нәтиҗә ясыйбыз һәр бер кичкедә. Аларның шушы сөүенешләреннән, рәхмәтләреннән башка сүз ишеткәнебез юк. Шул хәтле сөүенәләр. Без башҡорт дип күкрәк сығып, рәхәтләнеп ял итәләр. Төрлө җирләрдә булдык бит. Менә Таратауга да барып ҡайттык. Бейеклек яуладык дип сөүенәбез. Шулай ук бөйөк кешеләр белән очрашабыз, төрлө шәхесләр белән. Бик күп безнең һәр бер көнне безнең программа тулган, барысына да бик теләп ҡатнашабыз. Бик зур рәхмәт. Балаларның тимәк тәэҫораттары бик ыңғай. Бына бығаса булган сорашыуҙар менән сағыштырғанда, һөҙөмтәһе буламы һуң балалар менән шундай Өфөгә, республикаға килеп танышыуҙың, күрешеүҙең? Ошо форумда республиканың күп кенә уҡыу йорттары үҙҙәренең презентацияһын яһай. Гимназиялар, лицейҙар, уҡырға барырға теләктәр белдерәләрме уҡыусыларығыҙ, балалар? Эйе, белдерәләр. Менә әле мында килгән чаҡта ғына без шулай уҡ эш алып бардык инде. Рәмей Гарипов гимназиясына бер уҡыусыбыҙ керәсәк. Ул үткән йыл менә шушы форумда, Тамырым башҡорт форумында ҡатнашҡан иде. Шунан җанланып ҡайтты була инде. Аңан алда да шулай кереүселәр булды. Шулай Аҡмулла университетында, Башҡорт дәүләт университетында уҡыусыларыбыҙ бар. Менә үткән йыл шулай уҡ ҡатнашҡан егетебеҙ безнең бүгенге көндә Стәрлетамаҡ мәдәни колледжында уҡып йөрөй. Шулай уҡ безнең өсөн сөүенеш бу хәл. Пермь крайынан Стәрлетамаҡҡа тиклем барып еткәс, Башҡортостанға сынлап ғашиҡ булған фетергә мөмкин был егетте, шулай бит? Әйе. Һеҙҙең тарихи мәҙәни үҙәк ул бер нисә йыл элек төҙөлгәйне. 2020 йылның 1 июнендә ашылды. 4 йыл булып киткән, шулай бит. Һөҙөмтәләр нинди ошо йылдар эсендә? Ошо йыллар эчендә элемтәләр йылдан-йыл ныгый, алға табан бара. Ғәйнә башҡортларының, ғөмүмән Пермь крайында башҡортларның тарихын өйрәнеү, ата-бабаларыбыҙҙан ҡалған ғөрөф-ғәҙәттәрне, мәҙәниәтне халыҡҡа җиткезеү дә бер яҡтан, икенсе яҡтан менә нығытыу да ул безнең эшебезнең маҡсаты булып тора инде. Менә шушы йүнәлештә эш алып барабыз. Без төрлө буын белән эшләргә тырышабыз инде. Ололар да һәм әлбәттә мәктәп балалары һәм шулай уҡ йәсле балалары белән дә эш алып барабыз, очрашыулар үткәрәбез, чаралар үткәрәбез. Балалар баҡсаһына ла тиклем барып етәһегеҙ хатта? Барып җитәбез, чөнки бөтөн нимә кичкенәдән башлана бит, кичкенәдән салынырға тейеш. Әйе, әлбәттә. Әйткәндәй, туған телде өйрәнеү буйынса һеҙҙең үҙәктең ниндәй бурыстары бар, ниндәй конкурстар бәлки ойоштораһығыҙҙыр, туған телгә, туған мәҙәниәткә һәм тарихҡа һөйөү уятыу буйынса? Без туған тел буйынса җирле телне туған тел дип барабыз инде, һәм ул Ғәйнә башҡортларының теле, ғәйнә теле, үҙенсәлекле, бай һәм матур тел. Башҡорт теленең көнбатыш, төньяҡ көнбатыш диалекты дип җиткезәбез. Һәм безнең менә үзебезнең алфавитлар да төзелә инде. Шундағы сүзләр халыҡ алдында булсаҡ та, балалар алдында булсаҡ та күрсәтәбез инде. Менә башҡорт сүзе шушылай була
менә безнең телдә шулай сөйлибез, шунда охшашлык табабыз инде. Чөнки ата-бабаларыбыз, чыннан да менә безнең ата-бабаларыбыз гайне башкортлар сөйләшкәннәр ныклы башкорт телдә, һәм без шуны хәзер дәвам итәбез. Әлбәттә, тел үзгәреп бара инде, шулай да ата-бабалардан калган тарихи башкорт тел, сүзләр сакланган. Һәм тарихты өйрәнүгә зур игътибар бирәһегез. Гомумән, бuna ни өчен мөһим ул тарихты өйрәнү? Безнең мондагы форумда атала тамырым башкорт дип, шул тамыр сүзгә килсәң, халыкта әйтәләр бит, тамырлы имән, ничек әле ул? Алмаз. Тамырыны кагас ныклы була, шулай бит. Тамырын белгән, тамырлы агач ныклы була, тамырны белмәгә кирәк. Чөнки үз тамырыңны белмәсәң, синең киләчәгең юк. Ул тамырыңны өйрәнү туганнарны яратуга китерә, туганнарны ярату, ул туган якны яратуга китерә. Туган якны ярату, ул әлбәттә туган ягын яраткан кеше генә, туганнарын яраткан кеше генә үзенең туган илен ярата. Безнең бит максат чыннан да туган илен яраткан патриотлар тәрбияләү. Без барыбыз да бер илдә яшибез һәм туган илебезне барыбыз да яратырга тиешбез, безнең башкача хакыбыз юк. Әйткәндәй, тарихи мәдәни үзәктәр шәҗәрәне өйрәнүгә зур игътибар бирә. Бuna Башкортстанда шәҗәрәне өйрәнү ул яйга һалынган дип әйтергә мөмкин. Бардар районында, Пермь краенда нисек? Безнең менә Бардар районында шулай ук шәҗәрә буенча, төзү буенча эшләр алып барыла. Уллар арасында төзәләр һәм мәктәптә инде укучылар өчен дә 4-нче, 5-нче классларда барысынан да менә кичкенә генә шәҗәрәләр җыештырылып алына. Без аларны аннары районда җыябыз инде, бергә беркетәбез. Бу шулай ук уланнарга да, балаларга бик күңелләренә керә торган эш. Чөнки менә барып сорыйсың балалардан, беләләр алар, кәртәнигә хәтле барып җитәләр, алга таба нушы белмиләр. Арада була кәртәниләрендә белмәгәннәре дә булып китә. Хәзер менә бу юнәлештә эш алып бара башлагач, күрәбез, безнең күп кенә балалар үзләренең туганнарын күбрәк тә, тирәнрәк тә беләләр һәм белү генә түгел инде, шуннан тәрбияләнә хөрмәт итү, шуннан тәрбияләнә инде туганнары карата мәхәббәт. Был инде илһирлек, уны әйтеп үттегез. Нинди документтарга таянагыз? Нимәгә таянып өйрәнәһегез шәҗәрәне? Бына Башкортстанда милли архив, айрым сайт булдырган баш архив, уга карап өйрәнә Башкортстандыклар, Пермьдыклар. Безнең шулай ук менә бар элемтә Башкортстан архивы белән һәм Пермь крае архивы белән һәм 19-нчы гасырның бөтен мәгълүматларын шулай ук Башкортстан архивы тапшырды Пермь краена. Кешеләргә инде бар мөмкинчелек эшләргә Башкортстан архивы белән дә һәм шулай ук Пермь крае архивы белән дә. Шулай ук бик зур безнеке монда ярдәмгә килә. Күбесенчә барысына да дип әйтим, Гайнә иле китабы. Ул Гайнә иле китабының авторы Сайбатталов. Менә без шушы китапка таянабыз. Анда шушы ревизияларның исемлеге язылып киткән. Һәрбер авылда кемнәр яшәгән, ничә башкорт йорты булган, аның менә кемнәр исем, фамилиялары, бу бик әйбәт. Шушыныңа таянып кына тырышса, һәрбер кеше үзенең 7 буынга хәтле барып җитәргә була, шуларга таянып кына. Шуның буенча эшлиләр, без шулай ук үткәрәбез инде. Кемнәр белми, алар безнеке шушы үзәккә киләләр, шунда бергәләп төзибез. Һәр ярдәм күрсәтәһегез, тимәк.
Бына һеҙ башҡарған эштәр бер яҡтан ул бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарған эштәр менән оҡшаш та. Шул уҡ шәжәрә байрамдары, тарихыңды өйрәнеү өсөн проекттар, төрлө конкурстарда һәм республиканан ситтә үҙәктәр ҙә шул уҡ эште башҡара. Бына беләбеҙ, Пермь крайында бик әүҙем эшләгән башҡорттай ҡоролтайы ла бар. Ниндәйҙер бүленеш юҡмы? Был үҙәктеке, бына инде ҡоролтайҙыҡы, һеҙ ҡыҫылмағыҙ, беҙ үҙебеҙ генә эшләйбеҙ дигән. Бер милләт кешеләребез һәм бер милләт өчен эшлибез. Аны ничек айырасың, бу синке, бу минке тип, без бергә килешеп эш алып барабыз. Афарин һеҙгә был йәһәттән үҙегешегеҙҙә. Ошо форумда ниндәйҙер аралашыу, тәжрибә уртаҡлашыу майҙаны моғайын булғандыр. Һеҙ үҙегеҙҙең ниндәй тәжрибәләрегеҙ менән уртаҡлаштығыҙ? Бу форумда әйткәнемсә инде барысы да безгә бик килеште, оҡшады. Без хәзер инде менә әле шундай конкурслар үткәрмәгә кәрәктер дип уйлыйбыз. Башҡорт сүзләренә бәйләнгән, барыбыз да белә торған башҡорт сүзләрне күберәк тирәнтен, ул бит башҡорт сүзләре безгә дә туры килгән шундай уртаҡ сүзләр, именно безне берләштерә торған сүзләр. Шуны күберәк иғтибар итергә кәрәк дигән тәҡдим булды инде. Күберәк шунда инсәк, һәм шулай уҡ менә әйбәт булыр иде, может, мастер-класслар, шул уҡ уҡтан атыу, шул уҡ ҡурай да уйнау, думбырада уйнау, халыҡ инструментлары кәрәктер. Барысына да әлбәттә җитешеп булмай. Әле безнең алғата ваҡыт та бар әле буладыр. Без булый күрәбез, 7-сендә без 6-сында Сабантуйға барабыз, Сәйит Бабаға, Ғафури районы бит шунда барабыз. Бәлки үҙегеҙ өсөн дә яңылыҡтар алырһығыҙ дигән шанстаһығыҙ тимәк. Без монда һәр бер көнне яңылыҡ алабыз. Һәр бер көнне без рухланабыз. Безнең менә рухланмай ҡалмаған бер көнөбөз дә көнөбөз түгел, бер мизгелебез дә юҡтыр. Шул хәтле оҡшай безгә. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Мин дә шулай үҙ чиратымда зур рәхмәтемне җиткезәсем килә. Менә шундай матур чара, Тамырым башҡорт форумын ойоштороусыларға әлбәттә бик зур рәхмәт Башҡортостан Республикасы хөкүмәтенә, шулай уҡ менә Мәдәниәт министрлығы һәм безнең инде ойоштороучы, безне әйдәп йөрөүче халыҡлар дуслығы йортона бик зур рәхмәтебезне үземнең исеменнән һәм Пермь крайынан килгән балалар исеменнән һәм аларның ата-аналар исеменнән бик зур рәхмәтемне җиткезәм. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, беҙҙең студияла Пермь крайы башҡорт тарихи мәҙәни үҙәге баш белгесе Рәфис Мукаев булды. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.